Шыңғыз Айтматовның әсері бұл Камал театрында 3-ші мәртебе қойылу. Шыңғыз Айтматов аның мұңарчы қойылған 2 әсер, ол ақыр заман һәм Güzelim әсәл. Алар бик уңышлы болғаннар һәм шуңа күрә бұл авторға тұтыну 2-ләтә, 3-ләтә авыр дип әйтергә кирәк, чөнки инде ул үзебезнең автор кебек. Аның әнисе дә татар, Шыңғыз Айтматовның. Проза белән эшләү, бу мин беренче мәртәбә драматург буларак беренче тапкыр эшләвем түгел. Без Йөзек кашын эшләгән идек Лилия Әхмәтова белән. Фатих Хөснинең прозасын пьеса итеп эшләгән идем, ә менә режиссер буларак беренче мәртәбә эшләвем. Һәм бу билгеле үзенә күрә бер айрым ысул таләп итә торган, айрым ниндидер осталыклар кирәк монда, чөнки проза әсәрендә персонажның бөтен эчке кичерешләре аны инде автор язып биргән. Ул шулай уйлады, ул шундый хис кичерде дип. Пьесада алар язылмый, пьесада бар тик сүзләр генә, һәм без аны нинди хис белән әйтүен инде үзебез уйлап чыгарабыз, үзебез эзләп табабыз дип әйтергә кирәк. Монда алар автор тарафыннан язылган һәм шуңа күрә шунсы авыр, ништер авторның дәрәҗәсе, авторның шундый зур автор булуы әзрәк синең өстеңдә тора, сиңа басып тора бераз һәм тиз генә аны ул әсирлектән котылып булмый дип әйтергә кирәк. Аннан соң инде ништер килеп чыкмый башлагачтан ярамында Шыңғыз Айтматов дип торып булмый, нәрсәләр эшләргә кирәк дигәч кенә нәрсәләр үзгәртә башлыйсың, бер вакыйганы икенчесе белән куша башлыйсың һәм вакыйгаларның урыннарын алыштыра башлыйсың. Шуның белән ништер ул инде сәхнә әсәренә якынлаша бара. Аларны караучыда, фото итеп әйтүчедә юк. Шуңа күрә менә хулиганнарга әйләнеп беттеләр. Мәңгелек буран безнең Илгиз белән инде беренче эшебез түгел, без аның белән байтак күп эшлибез бергә. Ләкин бу беренче безнең әсәребез татар драматургиясында нигезләнми, башка милләтнең драматургиясына нигезләнә. Шул яктан, музыка ягыннан миңа туры килде танышырга кыргыз музыкасы белән, казах музыкасы белән, шуларны кулланып, шуларны үзгәртеп, ничектер үз музыкама кертеп, шуны барысында эшләргә туры килде. Ул бер яктан авыр да, икенче яктан ул бик кызык. Шуңа күрә нәрсә килеп чыкты, кадерле тамашачы, алай булса барыбыз да күребез, ишетербез. Әлеге вакытта репетициялар бик кызык, бик күңелле бара. Шыңғыз Айтматов бик күптән сәхнәгә менмәгән иде. Һәм инде бу театрыбыз өчен дә, халкыбыз өчен дә, безнең өчен дә бик зур вакыйга дип уйлыйм. Безгә дә шундый зур әсәрдә катнашуы үзенә бер дулкынландыргыч. Шуңа күрә без бик шат, мин үзем шәхсән шат шушы әсәргә эләгүемә һәм барысы да уңышлы чыгар дип өметләнеп калабыз. Бу спектакльдә Камал театрының иң көчле составы, һәр вакыттагыча көчле состав һәм яшьләр бергә уйнавы һәм инде ништер яшь артисттан яшәле кичә генә студент булган кешедән бүген инде әкренләп артист туын күзәтү, бу тагы да күңелле дип әйтергә кирәк, тагы да кызык.